Тапшыруыбызның чираттагы котлау хатын без Иске Кулатка районы Орта Терешко авылында гомер кичерүче Алиева Гөлфирус Ибрагим кызына юллыйбыз. Бүген 2 декабрь көнне ул үзенең 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны кыда-кыдагылары Халилә Исмаиловна, Адылша Гилманович, балалары Гөлфия, улы Дамир тормыш иптәше Раилә, уллары Илгиз тормыш иптәше Наташа, балалары Илнар, Илдар, улы Рива килене Әлфия, оныклары Альбина, Алмаз һәм барча туганнары да котлыйлар. Матур хатын-кыз, ярата белгән 3 бала әнисе, бар җанын кызганмаган әбекәй дә, хөрмәтле кодагый да ул истәвенә. Бу тормышта ни барында ул үзе булдырырга өйрәнгән. Көчле хылкы аның моңа ярдәм итә. Кай арада бар затка да өлгерә торгандыр ул, таң калабыз. Бар җирдә дә пөхтәлек, матурлык ярата. Өч пошмак, бәлеш, тәмле ризыклар пешереп ул кунакчыл хуҗабикә буларак дус туганнары белән аралашып яши. Оныкларының да күңелләрен күреп гел аларга бүләкләр ясап тора. Алар өчен иң якын дус та була ала. Үз гомерендә ул җитәрлек авырлыклар күргән. Хәләл малын үз саулыгы, тырышлыгы аркасында тапкан. Колхозда, авыр эштә, тирмәндә эшләп, ул бер заттан да курыкмыйча матур көн күргән. Бүген инде кодагыебыз балалары янәшәсендә күркәм картлык кичерә. Инде 80 яшендә булуына карамастан ул һаман актив, тырыш. Ашны пешереп, өйне җыештырып, балаларны каршы алып озатып тора. Күзләребез генә бер үк аңа тимәсен. Бу юбилеең кодагый сиңа тагы да күбрәк саулык алып килсен. Иманлы, озын, гыйбадәтле гомер кичер. Син авылыбыз күрке һәм горурлыгы кадерлебез. Һәр чакта да сиңа карап, без сыкланып яшибез. Синнән дә юк кадерлерәк кешебез бит ул дибез. Бәхетле бул, кайгы күрмә, уралма сагышларга. Насыйп булсын алда әле күп юбилей каршыларга. Сөекле газиз әниебез, бәйрәмең көнендә сиңа гел янәшәбездә булып, безнең бар казанышларыбызга шатланып яшәвең өчен рәхмәт укыйбыз. Гел безнең хакта уйлап, кирәк чакта киңәшләреңне дә биреп яшисең син. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тормышыңда гел ак төсләр генә булсын, күзләрең гел бәхеттән генә янсын. Йылмай, синең йылмаюың безгә дә яшәргә көч исти. Аллаһы Тәгалә сиңа тыныч, имин картлык насыйп кылсын. Котлыйбыз әни юбилей белән, шын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлебездән безнең бар галәмне бирер идек сиңа китереп. Нинди сүзләр табык котлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-озак еллар иркәләп әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез, котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Хөрмәтле Гөлфирус Ибрагимовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да бала оныкларыгыз, якыннарыгыз хөрмәтенә күмелеп яшәгез. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Карама агым суларга яшьлең сызланып, утырма туган көндә яшьләрең ышыланып. Исен җилләр назлап сине, баш исеннәр каеннар, сайрар кошлар каен сайын, синдә йыла сайраплар. Бәхетле
болып қойды көрме, сағыныштарға оралма. Туған күнің яқты болсын, бараңғыда жоғалма. Бақытты бол қойды көрме, сағыныштарға оралма. Туған күнің яқты болсын, бараңғыда жоғалма. Барыңызды құттықтаймыз. Туған күндеріңіз болсын, барыңызды. Сен сау болайық. Güzüller kebik sarılanma, kışlar kebik oğarma. Şeyler kebik yağımlı bul, ömürdü bağla nazlarga. Gelir bəxit bir gündürüp, şadlığında көп olur. Aziz enken bulak itken, en zor bulak şul bulur. Бақытлы болып қойды көрме, сағыныштарға оралма. Туған күнің яқты болсын, бараңғыда жоғалма. Бақытлы болып қойды көрме, сағыныштарға оралма. Туған күнің яқты болсын, бараңғыда жоғалма. Туған күнің яқты болсын.